Білім кіші үшін ең зор байлық, мұны расларға да керекме деп айтты Россия тәнқидшісі, язушы һәм публицист Николай Чернышевский. Біз бір неде избатламайбыз, сізге мәғариф һәм фән өлкәсіндегі қызықлы оңалықлар турында гына сөйлейбіз. Исәмісіз, бұл білім дүниясы. Алдағы минутларда. Яңа тормышка яңгырау, мәктәпне тәмамлау хөрмәтенә тантаналар ничек узды? Иң туганы ни өчен укучылар туган тел буенча имтихан сайлыйлар? Баш белән дә, кул белән дә укучылар технология буенча олимпиада биремнәрен ничек үтәделәр? Миллионер диярлек дизайн белән мавыгу мәктәп укучысына ничек акча эшләргә ярдәм итә? Соңгы тапкыр мәктәп кыңгырауы Татарстан мәктәпләренең 16 меңгә якын 11-нче сыйныф укучылары өчен яңгырады. Уку елы тәмамлау хөрмәтенә тантаналы линейкалар узды. Шәһәр мәктәпләрендә бу чаралар киң кулаш белән узды. Авыл җирлекләре дә калышмады. Хәтта бердән-бер мәктәп тәмамлаучы булган авылларда да. Мәсәлән, Яшелүзән районының 2 авылында соңгы кыңгырау бары тик 2 чыгарылыш сыйныф укучысы өчен генә яңгырады. Казанда мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин 139-нчы номерлы гимназиядә оештырылган тантанада булды. Яңа тормышка балаларны беренче укытучылар, сыйныф җитәкчеләре, беренче сыйныф укучылары һәм ата-аналары затты. Тугызынчы сыйныфны тәмамлаучы 37 мең укучы өчен дә соңгы кыңгырау яңгырады. Балаларның инде дәүләт имтиханнары башланды. 11-нче сыйныф укучылары да, 9-нчы сыйныф укучылары да ел буе аларга әзерләнде. Гадәттәгечә алар 2 мәҗбүри имтихан тапшыра: математика һәм рус теленнән, калганнары сайлап алып. 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар арасында туган тел буенча дәүләт имтиханын сайлаучылар да бар. Бу фән буенча имтихан сайлаган чыгарылыш сыйныф укучыларының иң күп өлеше Кукмара һәм Балтач районнарында. Анда һәр 3-нче сыйныф укучысы бу фәнне сайлады. Бу фән буенча имтихан тапшыручылар арасында аны Чуваш, Удмурт һәм Мари телләрендә язучылар да бар иде. Күбесе әлбәттә татар телен сайлаучылар. Балтач районында имтиханның ничек узганын Рөстәм Хөснетдинов күрде. Сағат 9 туларга 15 минут укучыларга имтихан алдыннан инструктаж уздыралар. Егет һәм кызлар 3 сағат 55 минут дәвамында инша яза. Соңрак сочинение элементларын кертеп, темага карата үз фикерләрен дә калдырырга кирәк. Һәр укучы имтиханга ныклап әзерләнгән. Кәйфләр әйбәт, әзерләнү укуның башыннан бирле сентябрьдән башлап әзерләндем. Без мәктәптә дә, өйдә дә әзерләндек. Күбрәк әсәрләргә басым ясадык. Әсәрләрнең жанрларын, авторларын өйрәндек. Арада татар теле белән бергә Удмурт, Мари, Чуваш телен сайлаучылар да бар. В 9 классе всего у нас 24. 9-нчы сыйныфны быел 24 укучы тәмамлый, шуның 10-сы Удмурт теле һәм әдәбиятын сайлады. Удмуртский язык не трудный. Удмурт теле инглиз теленнән дә җиңелрәк. Балтач районы туган телләр буенча имтихан сайлаган укучылар арасында 2-нче урында. Һәр 3-нче укучы туган тел буенча үзен сынарга була. Мы смотрели, как писать изложение правильно, сочинение. Без дөрес итеп инша язарга өйрәндек. Яңа сүзләрне үзләштердек. Ольга Миронова безнең бик көчле укытучы. Укучыларын имтиханга ныклап әзерләде. Целый год проводились консультации. Ел буе тырышып әзерләндек. Мари телен сайлаган укучым олимпиадаларда, төрле конкурсларда даими җиңеп килде. Бу сынауны да җиңел узар дип ышанам. Эльза Данилова Мари теленең җиңел булуы белән бер рәттән безне кайбер сүзләргә дә өйрәтте. Я выбрала марийский язык, потому что он очень легкий. Мин Мари телен сайладым. Чөнки ул бик җиңел. Атна саен әзерләндек, консультацияләр даими үткәрелде. Сынау имтиханыннан соң хаталар өстендә эш алып бардык. Әзерләндек, тырыштык, булдыра алганча мөмкинлекләрен файдаланырга өметләнәләр инде үзләре дә, кәефләре начардыр дип әйтмим. Имтихан нәтиҗәләре 1 июньнән дә калмый билгеле булачак. Татарстан 2022 елгы Бөтен Россия Олимпиадасы нәтиҗәләре буенча төбәкләр арасында
2-нче урын алды. Җиңүчеләр һәр 100 мең кешегә алынган дипломнар саны буенча белгеләнде. Оештыручылар фикеренчә, нәкъ шундый рейтинг һәр төбәктә мәктәп укучыларының талантларын үстерү эшенең нәтиҗәлелеген күрсәтә. Шунысы дөрес, иң рейтинглы олимпиада хәрәкәте Бөтен Россия олимпиадасы җиңүчеләре һәм призерлары булып, Татарстан укучылары күп фәннәр буенча югары белемнәрен күрсәттеләр. Шул ук вакытта республика быел Бөтен Россия олимпиадасының бер генә түгел, бер юлы берничә финалын кабул итте. Шуларның берсе технология буенча. Олимпиадада илнең 72 субъектыннан 227 укучы катнашты. Татарстан данын Казан, Ярчаллы һәм Алты районнан 9-11 сыйныф укучылары яклады. 8 укучы җиңүчеләр арасында Кукмара, Түбән Кама, Казан, Ярчаллы һәм Болгар егет кызлары уңышка иреште. Олимпиадада катнашучыларга нинди сынаулар узарга кирәк иде? Эльвина Минабетдинова киләсе материалда сөйләр. Текущий статус. Прототип дрона испытан, летает. Сергей Мусиенко технология буенча Бөтен Россия олимпиадасына катнашу өчен Мәскәү өлкәсеннән килгән. Олимпиадада беренче тапкыр катнашырга туры килми. 4нче ел дәвамында Сергей Бөтен Россия олимпиадасының йомгаклау этабына узарга тырышты. Аның эшләре урманнарның торышын аэромониторинглау өчен пилотсыз очкычлар булган. Быел Сергей катнашучы булып үз өлкәсен соңгы этабында тәкъдим итә алган. Эшнең темасы аш-су һәм медикаментларны дроннар ярдәмендә ерак җирлекләргә китерү буенча сервис. Я считаю, что это довольно... Минемчә, бу шактый кызыклы тематика. Киләчәктә дә без бу мәсьәләне юкка чыгарырга тиешбез. Кайбер пенсионерлар яки инвалидлар бистәләрдә үзләренә дарулар заказ бирә алмый. Ә дроннар нигездә бу мәсьәләне хәл итә. Технология буенча Бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасы 26 апрельдә Казанда старт алды һәм 3 көн дәвам итте. Олимпиада 3 турны үз эченә ала: теоретик, практик турлар һәм проектны яклау. Теоретик тур 2 өлештән торды: компьютер тесты һәм иҗади бирем. Малайларның бу техник процессы төрле күренешләрне эшләү. Кызларда дизайн эшләнмәләр биремгә карап эскиз тәкъдим ителергә тиеш. Гамали турда берничә юнәлеш биремнәр бар. Анда балалар практик эш күнекмәләрен күрсәтәләр. Бу кулдан металл агач эшкәртү, механик кул эшкәртү, металл һәм агач эшкәртү, заманча технологияләр кебек 3D модельләштерү, прототиплаштыру һәм тегү-чигү җайланмаларында эшләү. Человеком в современной интерпретации. София Степанова Казанга олимпиаданың йомгаклау этабына Санкт-Петербургтан килде. Аның проекты костюмнар дизайны. Бөтен эшне София мөстәкыйль башкарды. Булдыру идеясы Детройт кеше булу. Компьютер уенына нигезләнә. София төп геройларның костюмнарын үз куллары белән торгызды. Изначально, да, сначала есть какая-то идея, за которую... Баштан ук ниндидер идея бар, аның белән рухланам, аннары бер баһадир нигезендә төсләр, берничә эскизлар коллекциясын башкарам. Учакта ук материал сатып алам һәм иҗат итә башлыйм. Катнашучылар яклау өчен проектны мөстәкыйль сайлады. Әмма быел тема бер: дөньяны үзгәртә торган идеялар, фәнни яңалык, практик әһәмиятлелек, ниндидер яңа заманча кертемнәрне куллану эшкә төп таләпләр булып торды. Катнашучылар үз проектының аңлатма язмасын тәкъдим иттеләр. Анда үз эшенең фәнни әһәмиятен күрсәттеләр. Соңыннан башкарылган әйберне тәкъдим иттеләр. Девочка предыдущая защищалась, у нас тут вот недавно. Бер кыз менә күптән түгел генә яклады. Ул химик состав буенча сүз булдыруын күрсәтте. Шуңа күрә без фәнни әһәмиятне дә, яңалыкны да тикшерәбез. Һәм димәк, катнашучы буларак үз проектын яклавын. Күптән түгел Владимир Владимирович Путин, сез барыгыз да күргәнсез дип уйлыйм. Ул якындагы 10 еллыкта илебездә яңа технологиялар булдыру һәм технологик үсешне үстерү шигаре астында билгеләп үтеләчәк дигән боерык чыгарды. Катнашучылар һәм озатып баручылар өчен лекциялар һәм семинарлар белән белем бирү һәм мәдәни программа оештырылды. Быел Бөтен Россия этабында Россиянең 74 төбәгеннән 228 кеше катнашты. 30 апрельдә Бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасы җиңүчеләре һәм призерлары игълан ителде. Мәскәү укучысы дизайнда 600 мең сум акча эшләгән һәм Думбрада масса күләм уен. Балалар, олылар, фән һәм мәгариф тормышының гаҗәеп вакыйгалары турында Нияз Рахман сөйләр. Алда аның автор рубрикасы. Сәлем дуслар, бу сез яраткан һәм көтеп алган кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Соңгы кыңгыраулар инде яңгырады, мәктәпләрдә каникуллар башланды, ә чыгарылу сыйныф укучылар имтиханнарга әзерләнә. Ничек кенә булмасын, алда безне шәп яңалыклар көтә.
Рәссам миллионер сөз Мәскәү мәктәпләренең берсендә укучы 15 яшьлек Леонтий турында малайса моннан 3 ел элек үзенең проектын булдыру белән шөгыльләнә. Леонтий HD форматта робот рәсемнәре ясый, башталарны кәгазьгә төшерә, аннары анимация ярдәмендә җанландыра икән. Баксаң ул ясаган роботлар кешеләр Марска аяк баскач, аларга ярдәм итәргә тиеш. Имеш, әлеге рәсемнәрне сатып, малай инде 600 мең сум акча эшләгән. Хәзер айрым даирәдә Леонтий бик популяр икән, ләкин аның хыялы үзенең роботын җыю. Моның өчен хәтта 150 мең сум акча тирәсе тотарга әзер. Кыскасы, эшсез утырмый. Сидоров Василий. Да. А вы кто? Я терминатор. Модель 101. Курыкмаска өйрәтәләр. Казанның клиник хастаханәсендә балалар белән эшләгәндә яңа төрле методлар кулланалар. Шуларның берсе операциягә алып барганда, я булмаса анализлар алганда заман технологияләре ярдәмгә килә. Табиблар балалар курыкмасын өчен махсус күзлек кидертәләр. Әлеге VR күзлекләрнең ничек ярдәм иткәнен сез дә карап китегез. Что показывает, какой мультик, Тимур, расскажи? Про ежика, который день рождения. А что чувствовал во время перевязки? Водичка была. Ну не больно? Нет. Еще раз захочешь прийти сюда? Да. Иң мөһиме, эшсез утырмаска Себердә яшәүче Дмитрий Верфель 2000 елда юл һәлакәтеннән соң кулларын югалта. Ләкин ир кеше югалып калмый, тормышта үзен таба. Ул бүген бик оста фотограф, 21 ел эчендә фотоаппарат белән бик оста эшләргә өйрәнә, протезлар белән дә тормышта күп эшләрне башкара. Ул гына түгел, ир кеше тормышта инвалид балаларга ярдәм итүне максат итеп куя. Аның сүзләренә караганда, бу тормышта ни генә булмасын, бер кайчанда ирешергә ярамый. До травмы я был электриком, то есть у меня такой технический склад ума. Но в детстве я всегда любил проводить ночи, вечера, ночи со своим отцом в красной комнате. Прошло какое-то время, пришлось переучиваться, и я выбрал профессию фотографа, потому что это по душе, это любимое занятие с детства. Для меня это был какой-то magic, такое какое-то волшебство. То есть смотришь на лист бумаги, и он проявляется, то есть там какая-то некая картинка появляется. Вот, собственно говоря, для этого я и сделал, чтобы дети приобрели профессию и нашли себя в этом жизненном пути. Стресстан чыгу юлы Владикавка шәһәрендә хирург Казбек Кудзаев балалар белән бик дус икән. Кечкенә Эмилия табиблардан бик курка торган була, ләкин кечкенәдән авырту булу сәбәпле аягына операция ясыйлар. Сөякләре дөрес үссен өчен кызга Элизаров аппараты куялар. Операциядан соң стресстан чыгу өчен кызның тырнакларына педикюр ясарга була. Бу Эмилияның үзенә дә бик кеше күрәсең. Рәхәтләнеп утыра. Милли уен коралларында ничек уйнарга, моны күрү өчен Казакстанга юл тотабыз. Биредә Думбрада бер юлы 1000-дән артык бала уйный. Шәп бит, сез дә карап китегез. Бу атнага әзерләгән яңалыклар менә шулар иде. Очрашырбыз. Безнең программаларны сез социаль челтәрләрдә карый аласыз. Кирегез, комментарийлар калдырыгыз. Менә соңгы кыңгырауда яңгырады. Барлык чыгарылыш сыйныф укучыларына да аңлы, якты киләчәк, куелган максатка ныклы адымнар белән баруларын, барлык теләкләрне тормышка ашырырга тырышуларын телибез. Белем алырга ярдәм иткән, кешелек кыйммәтләренә өйрәткән укытучыларга аерым рәхмәт сүзләре. Барыгызга да хәерле еллар һәм күңелле каникуллар.